Рәмзия Закиржанова. Бу исемне ишеткәч, күпләр күңеленнән Рәмзия апаның рольләрен барлый башлар. Кәҗүл читектә Әхмәдулланың әбисе, Кишер мине әнкәйдә Минзифа, Ак шешәкләр кебектә Рәйсә Шарафетдиновна, Сөннәтче бабайда Фәхрия. Һәр образда төрле һәм кабатланмас ул. Рәмзия Закиржанова театр сәхнәсе белән генә шикләнми. Үзен кино өлкәсендә дә гаҗәеп талантлы актриса буларак күрсәтә килә. Буыннар диалогының бүгенге кунагы да нәкъ менә ул. Татарстанның ат казанган артисты, талантлы һәм шибәр Рәмзия Зирәк кызы Закиржанова. Рәмзия апа, хәерле көннәр. Бүгенге безнең әңгәмәбезне сезгә менә шундый матур сүзләр, комплиментлар әйтүдән башлыйсым килә. Менә сезгә карап торам да, сезнең күзләрегездә менә әлдә яшьлек ялкыны сүнмәгән, сүрелмәгән. Сезнең күзләрегез утлы күмер кебек янып торалар алар бүгенге көндә дә. Әйтегез әле, яшь вакытта, бәләкәй, сабый вакытта Рәмзия апа ниндирәк иде? Ниндирәк ул инде. Төрле идем мин, шаянда идем мин, бик шул теге тәртипле кыз идем мин. Мин әйбәт укырга ярата идем, укый идем мин. Ләкин шуклыгым да бар иде. Төрле идем. Рәмзия апа, менә артист булу теләге, нәкъ менә шул бала вакыттан тудымы сезнең күңелегездә? Әлбәттә, бәләкәй чакта менә әбиләргә бара идем мин, әби белән, бабай белән. Минем алар алда яшиләр иде, атна сайын бара идек без аларга. Шунда урындыкка басып, мич янында инде басып торып, мин атна сайын өр-яңа шигырь сөйли идем. Я бейдем инде. Шуңа миңа бабай акча түләй иде. Әлбәттә, бу бәләкәй баланы кызыксындыргандыр инде. Беренче хезмәт хакы. Беренче хезмәт хакы, шуңа күрә гел өр-яңаларны әзерләп кайта идем авылга. Һәр вакытта да. Менә бит ничек. Рәмзия апа, менә күңелегездә бит инде шушы артист булу теләген сез бала чактан бирле ничектер йөрткәнсез, күңелегезгә салып куйгансыз. Менә артист булам дигәч, әти-әнигез ничегрәк кабул итте менә бу сезнең менә мондый хыялыгызны? Каршы булдылар. Әйе, әни минем бухгалтер иде, гомер буе главбух булып эшләде. Әти минем шофер иде. Алар бер-беренә ничектер нәпетмәделәр инде. Әйе, әби ярата иде, бер әбием ярата иде, икенче әбием 99-нчы кәсеп дип, бөтенләй якында о сезне әйтергә дә ярамайды аның янында. Икенче әбием минем ул ярар кызым. Ярар дип әйтә. Акча түләгән әби булгандыр инде. Әйе. Шулай итеп мин инде теге 9-ны бетергәннән соң, 8-ны бетергәндән соң мин театральный училищега керәм дигәч инде, ул елны набор булмады. Әйе, алмыйлар иде. Элек бит ул 3-4 елдан соң җыела иде шул курслар инде. Мин 9-ны бетергән елны менә шул безнең татар бүлегенә җыйганнар иде инде. Мин әбигә килдем дә әйттем, әбием, менә дөрегә әбием. Әтинең әнисе инде бу. Әйтем, әбием, менә шунда барасым килә, әти-әни белән риза түгелләр. Нишләргә инде? Акча да бирмәсләр инде булар миңа, мин әйтәм. Әби миңа әйтә, яра кызым, борчылма. Үзем бирәмен. Әни китте командировкага Уфага. Әни, мин шуны көтеп кенә тордым да, әйтәм, әби, вакыт җитте. Әби миңа шул вакытта 30 сум акча бирде. Әти дә бар бит әле иде. Нәрсә аңлатырга. Әти мин Казанга барып кайтыйм әле. Әби акча бирде. Может, музыкальныйларына шунда тигендә монда әйләнеп кайтырмын, нитермен дип. Әти йомшак иде, әти бик ярата иде мине. Ярар кызым, ярар. Акча каян табыйм сиңа дип мин вакытлы акча. Бит әби бирде кирәк ни бер нәрсә дә. Мин утырдым да киттем. Шуннан соң беренче тур узды, икенче тур узды, өченче тур узды. Шуннан соң 3 турны узганнан соң әнигә инде әйттем. Әни шаккатты. Мин яра укып кара инде, яра бетер анасы күз күрер диде. Менә сез сөйлисез, минем казитләре чыгып утыра, шундый күз алдыннан үткәреп утырам. Чыннан да менә шулай балаңны бит инде теге җибәрәсе килмичә дә үз көче белән, шулай үзенең теләге белән барып керү, бу бит инде
барбер демәк сездән индер талант күргәннәр. Сезнең бит Шулайдыр. курсыгызда бик көчле курс булып җыелган. Нәрсәдән әле әйтмәкче булам. Менә 3нче тур булды бит бездә. Беренче турны уздым, икенче турны уздым. 3нче турга инде теге туганнарыма киткән идем инде. Алар безнең Северныйда яшиләр иде. Шунда мидем иртүк бармыйм әле. Барып анда шира, барып берсе, икесе, өчсе анда кирип булмый. Нәрсә анда борчылып көтеп утырырга дип. Сәгать 1гә генә бардым. Якы туйдырып. Килсә, экзаменнар биткән. Бүтән менә абитуриентлар инде көтеп торалар нәтиҗәләрне. Мин шаккаттым. Бәтте, шмидем, мин соң калдым. Мин кирмәдем бит. Өченчегә. Мин кирмәдем, шуннан соң ярар инде кайтып китәрмен дип, борылып маташа идем. Монда ишек ачылды да, безнең секретарша Надя бар иде. Чыкты да мине күрде. Закирзянова, вы что тут делаете? Я опоздала. Мы же вас давно ждем. Ну-ка, давайте обратно в аудиторию. Җилтерәтеп кирип мине алып кирип китте. Шулай итеп мин кирдем. Борылып кайтып китә торган җирдән килеп тордылар мине. Ничек шул Надя каршыга чыкты шул вакытта име? Шулай булды. Аннан соң менә сезнең бит инде курста бик тәҗрибәле, шундый мәртәбәле бит инде сезнең курсыгыз, шундый талантлы курс җыелган булган. Менә сез фотосын да алып килдегез, менә карап утырам. Хәтта менә хәзер карыйсың, бик күп таныш йөзләр монда күрергә мөмкин. Шушы курста укыганда нинди кызыклы хәтирәләр булды сезнең белән? Ул бит театр училищесында уку үзе бер бәхет. Шул ук вакытта ничектер теге үзеңне артист булам дип бер хыялланып йөрсәң, аннары шушы курсташларың белән туганлашып, төрле маҗаралы хәлләргә юлыгып бит инде үзе бер дөнья инде ул студент еллары бигрәк тә. Менә шул елларны сөйләп китегез әле. Менә без укыганда бит менә без бөтенебез дә фанат булганбыздыр инде. Иртүк килә идек, төнге 3-кә, 4-кә хәтле аңамда инде карамый инде. Сәгатьнең вакытына да, нинә дә без гел шунда идек, училищеда инде. Безнең курста ни шундый бар иде. Йола дип әйтим инде ул ничектер җегетләрне ул вакытларда алып китәләр иде армияга. Без шуларны озата идек. Һәрберсен. Бүтән курсыбыз белән бергәләшеп, җыелыша идек тә, авыл җегетләре булса инде, менә алар чакыралар иде, ул вакытта бит ничек армияга китәр алдыннан озату кичәсе ясыйлар иде. Хәзерге туйлар сыман итеп, зур итеп инде. Безнең менә Сабада укыйды, Вагыз дигән җегетебез. Бу инде безгә әйтә, ничек инде килмисез, мине озатырга барасыз, киләсез, әтиләр, әниләр көтәләр, бөтен дөнья әзерләнгән диләр. Без инде сорап карадык, училищеда бер укытучыдан. Вы что, с ума сошли дип дәресләр безгә? Без уйладык, юк, барыбер барабыз, без әйтәбез. Барыбер барабыз. Җыенда курсыбыз белән киттек, Сабага хәтле барды, әле анда барулар. Яз көне пычрак. Озаттык, икенче көндә кайтабыз дигән җирдә машиналар ватылып, тракторлар белән безне өстерәп, көч-хәл белән алып чыктылар, көч-хәл белән. Без 2 көн училищеда булмадык. Курс белән. Курс белән 2 көн. Бу бит зур дигән чипа инде бу. Чипа. 2 кеше килгән, бармады. Предательләр. Совсем предательләр. Шулар аркасында безне менә шулай итеп, ул вакытта безнең директор Шапира иде. Арнольд Львович, легендарный директор инде ул театрального училища. Бу без килдек, әйтә. А зачем вы пришли? Все. Вы все отчислены, ди. Ничек? Я расформирую ваш курс. Уходите, ди. Безне куып чыгарды. Бүтән курсыбызны. Куда? Бетерәм сезнең курсыгызны булмый, ди. Без ни эшләргә белмибез. Шуннан соң безнең җитәкчебез инде, курсның җитәкчесе Прозатовой Сәмбәт иде. Без җыелышып, җылы киттек Прозатовойның өенә сөйләшергә. Өенә килеп кердек, җылап торабыз, Прозатовой менә шундый хәл. И Прозатовой безне итеп башлады инде. Үзе көләргә белми, нишләргә белми. Көләсенә киләтен күренеп тора инде. Сүгәргә дә кирәк бит инде безне. Башта сүгеп алды да инде шуннан соң бар, сөйләшермен үзем дип. Сөйләшеп, әлбәттә алып калды инде безне. Но стипендиядан тулап калдык.
кистеләр. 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 Андыгына жаза алу әйт булган инде. Әйе. Анары менә Рәмзия апа, сез бит инде Камал театр сәхнәсенә килеп кергәнсез, Камал театр сәхнәсендә уйнагансыз. Менә әнигез ничек карады менә бу? Ул бит инде каршы булып, сез шушы актриса булып инде формалашканнан соң, сезне Камал театр сәхнәләрендә күргәч, менә аның ниндирәк булды реакциясе? Башта бик аптырады. Минем кызым микән дип бу дип. Шуннан соң шатланды инде, әти дә, әни дә бик яраттылар. Минем менә шулай эшләгәнемне. Әни әйтте, эй Ходаем, барыбер бит инде дигә гаиләгә комачаулый торган. Профессия дип һөнәрәе. Менә шулай шатлыгы белән борчулар бөтен сәбәргә булгандыр. Шулай гомер буе шулай үрелеп барган инде анда. Гомер буе шулай инде. Рәмзия апа, менә шуның кадәр безнең алда берсеннән-берсе матур фотографиялар. Менә мин аларны карап чыктым. Булар шуның кадәр истәлек, тарих. Менә иң күзгә ташланганы менә шушы фотогыз булды. Монда сез инде шәрык гүзәлләрендә хәтерләтәсез. Бу кайсы спектакльдән? Бу минем иң беренче рольләрымнан берсе дип әйтергә мөмкин инде. Камал театрында Асыл яр спектаклендә Ләлә. Әйе, вот шушы спектакль белән инде бөтен кеше мине танып өлгерде. Аннан соң менә монда да безнең бик кызык кына фотолар бар. Бу студент чакта төшкән безнең выпускной спектакльләр инде булары дигәндәй. Менә монда тоже менә шул Асыл ярдан Фәрит Бекчәнтәев белән бергә төшкән фотолар. Менә бу Диләфрүзгә дүрткәү дигән спектакльдә Диләфрүзне уйнаган идем мин. Менә бусы инде тоже менә бик таныш безнең бөтен яшьләр безнең заманда безнең бөтен яшьләр килә иде бу спектакльгә. Казан егетләре. Казан егетләре, шаулаган Казан егетләре. Без әле бәләкәй идек. Без аны карый идек телевизордан карап, шул спектакльнең буласын инде ишетүгә инде төзелешеп утыра идек. Бу спектакльне без театр планынан тыш чыгардык иң беренче иттереп. Спектакльләрдән соң калып, спектакльләр сәгать 9-да, 10-да, 11-дә бетә бит инде. Шуннан соң калып, төнге 3-ләргә, 4-ләргә хәтле яшьләр үзебез җыелышып, шулай итеп чыгарган ике бу спектакльне. Менә яшь вакытта ничек янып торасың, әйе? Йокыны уйламыйсың, ашауны уйламыйсың андый вакытта. Менә тусын гына, булсын гына, менә шушы иҗатта кайнарга гына булсын. Аннан соң менә карап торам, Асыл яр, Диләфрүзгә дүрткәү. Сез бит героиня булгансыз күп очракта. Сезнең рольләрегез? Әлбәттә, төрлесе бар иде инде, әлбәттә. Һәрбер театрда, һәрбер артистның төп рольләре бар, икенче пландагы рольләр бар, эпизодлар бар, бөтенесе дә бар. Бөтенесе дә булды бу тормышта. Рәмзия апа, ул шулай булырга тиеш тә. Шулай, әлбәттә. Берсендә син төп рольне уйнасаң, икенчесендә син күмәк сәхнәләрдә йөрсәң дә, ул иҗат бит шуның белән кызык, шуның белән күңелле ничектер. Син төп рольне уйнаганда сиңа карап торалар, күмәк сәхнәләрдә син карап ничектер өйрәнеп торасың. Хәтта менә шул күмәк сәхнәләрдә дә ниндер үзең өчен тәҗрибә алырга мөмкин дип әйтәм инде. Аннан соң сәхнәдә генә түгел бит әле сез бит әле безнең кино йолдызы да. Менә мәсәлән минем әнием шәхсән сезне, мин Рәмзия Зирәкова дип сөйлим, кинода төшә торган актрисагызмы инде ул дип, ул сезне менә күбрәк кинолар аша белә ничектер. Халык мине күбрәк шул кинолардан белә. Кинолар аша белә. Менә үзегезнең күңелегезгә кайсы якынрак? Киномы, әллә инде сәхнәме? Әллә аларның икесен бизмәнгә куеп үлчи торган түгелме? Үлчәп тә буладыр, теләсәң, бик теләсәң. Ләкин минем өчен минем күңелдә ничектер театр якынрактыр дип уйлыйм мин. Чөнки сез шушыңа укыган, театр училищесында укыган. Барыбер ул ничектер җылрак, якынрак. Кино бит ул бер мизгел булды, иртәгә ул юк. Театр мәңгелек инде ул. Синең яшәешең, тормышың, ул синең гаиләң дә, ул синең менә эшең дә, ул синең яраткан бөтен нәрсәң инде ул синең. Рәмзия апа, менә гаиләң дидегез. Менә үзегез үк әйтеп торасыз инде. Премьералар чыгарганда, репертуар көн сайын спектакльләр булганда, репертуар спектакльләр бит барыбер гаиләгә игътибар кими.
Мен үземнән дә чыгып әйтәм. Ничегрәк тормыш иптәшегез шушыңа ничегрәк карый? Ияләштеме инде ул бу хәлләргә? Кабул иткәндер инде ул булар бу хәлләрне күптәннән. Менә бик авыр булмадымы баштарак җайлашырга? Башта бик авыр булды. Мен бит шул теге Камалдан да киттем, балалар үстердем. Ул риза булмады. Башта әнә балаларны кара үстер диде инде. Минем өчен менә дөресен әйткәндә, менә минем өчен беренче урында гаилә. Аннан соң театр. Менә мин шундый кеше. Әйбәт. Әйе. Әйбәт. Но спектакль чыгарган араларда әлбәттә инде ашарга да пешерергә вакыт җитми, җыярга да вакыт җитми дигәндәй, булайындан да Төрле хәлләр була дөнья булгач. Хәзер өйрәнде инде. Хәзер ничектер тынычланды, без дә олыгайдык, бер-беребезне инде күбрәк аңлыйбыз. Көнләшми дә инде ул хәзер исе дә китми. Мин әйтәм, мәсәлән, мин тегендә киттем 5 көнгә 2 атнага, нигә? Ярар, исе китми. Менә шулай яши бер-береңне аңлый башлыйсың инде ул чыннан да. Барыбер теге темперамент та бит инде сүрелә, сүлпәнләнә дигәндәй, ничектер бер-береңә яраклашасың. Шанчы акладым. Әйе. Иң мөһиме, һәр шуңа күрә рәхәтләнеп йөрим дигән. Рәхәтләнеп йөрим. Әллә кайдарга чыгып китәргә мәгълүм. Рәмзия апа, мин сезнең безнең театрга килгән елларыгызны хәтерлим. Менә шул еллар белән хәзерге елларны чагыштырсаң, сез тагын да мөлаемрәк, тагын да зирәгрәк, төплерәк дип әйтәсем килә. Менә сезнең бит зирәк кызы бит сезнең. Әтиегезнең дә исеме шулай булган. Бу ничектер сезгә бигрәк тә килешә, ничектер бик туры килә бу сезгә. Әйдәгез менә шул елларга кайтып килик әле. Безнең театрга килеп урнашкан елларны да бераз искә алып сөйләшеп алыйк әле. Мин театрга бит инде башка театрда эшләмим, өйдә балалар белән утырамын дип уйлаган идем инде үземчә. Балалар үсте, күңелсезрәк була башлады инде, алар мәктәптә. Мин эшләргә тиешле театр инде, театрны, киноларны мин бер кайчан да онытмадым, киноларда төшеп бардым. Театр дигәннән шулай ук мин теге антрепризный спектакльләрдә катнаша идем. Киноларда төштем. Барыбер ничектер күңел театрдан китә алмады бит инде. Шуннан соң Ринат бер тапкыр, Ринат белән без гомер буе дуслар инде. Ул миңа әйтә, әйдә театрга киләсеңме? Юк, әле мин әйтәм, килмим әле, балалар үссен. Шуннан соң вакыты җитте, мин килдем. Ләкин актриса буласым килмәде. Ул әйтә, миңа завтропа кирәк ди, килмисеңме соң ди. Мин әйтәм, әйдә, завтропа булып киләм инде. Чөнки гастрольләргә барырга кирәк ди. Шунда театрда бер урында эшләп утырасың инде. Килдем, эшли башладым. Шул ук елны менә мин февральдә килгән булсам, мәсәлән, җәй көнне бит инде июньдә бөтенегез чыгып киттегез гастрольгә. Юк, отпускка түгел гастрольгә. Шунда 3 якка безнең оештырылды гастрольләр. Берсе китте бер спектакль белән, икенче төркем тагын бер гастрольләр белән киттеләр. Һәм дә ки бар иде безнең әлдә бара инде спектакль көзебезнең язы. Анда 2 кешелек Нурия белән Халидә уйныйлар иде. Шул алар апаска бер атнага китәргә тиешләр иде. Уже гастрольләр эшләнгән, афишалар таратылган, билетлар сатылган. Халидә чирләп китә. Гастрольга 2 көннән соң гастрольга чыгып китәргә кирәк. Нишләргә? Әлбәттә үзең керәсең ди. Мәйтем китәле. Керәсең ди, башка вариант монда юк ди. 2 көн эчендә инде әлбәттә менә шул Лейланың тексты бик күп да, ул 2 кешелек спектакль. Анда җырларга да кирәк, биергә дә кирәк. Бер туктаусыз хәрәкәтләр алышынып тора, бөтен нәрсә алышынып тора дигәндәй. Видеосын карадым да инде мин аның текстын өйрәндем. Нурия белән 2 көн без аны репетировать итеп алдык та, чыгып киттек инде гастрольга. И шуннан соң инде миңа Ринат әйтте: "Ну всё,
Ну все. Әйдә, кайбер спектакльләрдә я уже тебя буду занимать. Не отвертишься дейді. Шулай итеп, шуннан соң әкренеп спектакльләрдә дә уйный башладым инде менә шул. Менә Рәмзия апа, сез труппа мөдире булган вакытларны мин бик әйбәт хәтерлим. Сез менә шуңа таләпчән идегез. Ләкин сез бер вакытта да менә юкка барга кыерсытмый идегез. Менә әгәр дә нәрсәдер ошамый икән, без менә ул вакытта без бит яшьләр, ниндидер тәртип бозу була икән, сез шундук шуны күреп, күз карашыгыз белән аңлата идегез сез безгә шул вакытта. Менә шундый бер үткен караш белән карап куя идегез. Менә шул карашыгыздан инде без аңлый идек. Аха, без монда нәрсәдер дөрес эшләмәдек, нәрсәдер без монда ялгыштык дип, менә үзебезгә күңелгә шуны салып куя идек. Аннан соң ничектер менә Айрым чакырта идем. Айрым, сөйләшәйдем. Бөтен дөньяга да чәчмидем. Әйе, аннан соң сез хәтта менә коридорда үтеп китеп барган вакытта да менә шулай әкреннән итеп, миңа кереп чыга әле. Хәл итеп бетерергә кирәк дип, менә шундый һәм сез бик дөрес кирәкле киңәшләр бирә идегез. Туктале, сабыр бул. Син менә монда булай итмәле дип, менә сезнең ашыкма, булыр дип, менә шулай итеп тынычландыра идегез. Һәм менә бүгенгәчә ул минем ничектер күңелемә кирип калган. Сезнең менә шул вакытта труппа мөдире булып эшләгән вакытларыгыз. Соң мин килдем, сез барыгыз да яшьләр, менә минем балаларым сыман бит инде сез барыгыз да. Шуңа күрә мин сезгә барыгызга да менә бүгенге көндә дә балаларыма караган сыман итеп карыйм, һәрберегезне дә яратам. Яраткан балаңа бит инде авырлык китерәсе килми. Шуңа күрә шулай итеп тырыштым инде үземчә. Теге ошамаган әйберләрне дә кайчагында күрмәмешкә салыштым. Шулай. Труппа мөдире ул бит инде ничектер зур авыр эш бит инде ул. Авыр эш. Бик авыр ул дөресен әйткәндә. Менә аннан соң актриса булып уйный башлау сәхнәгә гомумән бу труппа мөдире эшен ташлап, актриса гына булып калгач, ничектер теге бер яңа сулыш иргән кебек булгандыр әле сезгә. Әйе, шулай булды. Рәхәт булып киткән. Җиңел булып китте. Җиңел булып китте. Өстемнән төште. Кеше өчен җавап бирү бик авыр нәрсә ул. Әйе. Әйтеп аңлатырлык түгел. Менә шул йөк, зур йөк өстемнән төште минем. Үзең өчен генә җавап бирәсең. Әйе. Ул җиңел. Әйе. Менә кинога да кайтыйк әле тагын бер. Тамашачылар сезне кинолар аша беләләр, әйе бит. Сез инде Татарстанда да бик күп төшәсез. Әле менә берничә ел элек сез зур проектта катнаштыгыз, Зләйха күзләрен ача фильмында төштегез. Менә шушы съемкалар вакыты, менә шу төшергән вакытны ничегрәк итеп менә тасвирлап үтәр идегез. Хәтерегезгә кирип калгандыр миңа калса, бу бит инде бик зур проект булды. Юк, инде бу минем беренче проект түгел. Беренчедән. Иң беренче минем теге Россия каналы белән инде эшләвем булды менә 2002 елны. Монда килеп төшерделәр 16 сериялы «Скорая помощь» дигән сериал. Мин анда да эшләдем, мин анда актриса буларак эшләдем, мин анда бригадир массовка булып эшләдем инде. Бик күп кенә фильмнарда мин шушы ассистент режиссера, бригадир массовка дип, менә урысларда шактый гына эшләдем. Зөләйха минем урыслар белән менә российский каналлар белән эшләвем 3нче проект иде инде ул минем. Но бу хәтле күргәнем юк иде әле. Әйтеп аңлатырлык түгел. Андагы акча дисәң, андагы аппаратура, андагы бөтен нәрсә ки, һәр бер нәрсә анда үз урынында, үз вакытында эшләнеп торган әйбер. Төгәл. Шаккаткыч. Мондыйны күргәнем юк иде әле. Рәмзия апа, Алла бирса, тагын да масштабный, тагын да шундый зур күләмле әйберләр күрергә язсын. Менә шулай итеп, Алла бирса, шулай итеп тагын сөйләшеп утырырга язсын. Ну, менә мондыйын күргәнем юк әле дип. Әйе. Ну, менә күптән түгел генә мин Ташкентка барып кайттым бит. Әйе. Ул международный кинофестиваль булды.
Çünkü мен менә Сөмбір киносында төшкән идем инде. Безнең ул татарстанско-узбекский проект булды. Айтуганова оештырган иде инде моны. Шунда барып кайттык без. Айтуганова, мин һәм менә шушы мине киноның авторы инде безнең Зифа Кадырова, язучыбыз. Безне бергә чакырдылар. Менә андый международный кинофестиваль әвәле безнең Казанда булганы юктыр дип уйлыйм мин. Анда тоже бөтенләй масштаб бөтенләй башкача. Оештырулары түгел. Менә шушы оештырулары төрлечә була инде. Бездә дә дигәндәй, бәлкем оештырулары бездә яхшырактыр да. Ләкин менә шушы фестивальне күрсәтүе, ачылышы, ябылышы, менә шушы именно менә шушы җире бик Югары дәрәҗәдә. Югары дәрәҗәдә. Бик зур анда артистлар килгәннәр. Кунаклар чакырганнардыр анда. Мәртәбәле артистларны чакырып. Алла бирсә тагын шушындый фестивальләрдә катнашып йөрергә язсын. Амин. Сез экраннар йолдызы, сез менә элегрәк яшьрәк вакытта сезнең амплуа башка иде. Сез шундый теге усалрак, шундый теге фыртрак ханымнарны уйный идегез әйеме. Хәзер сезнең бераз бүтәнчә басынкы, чөнки сезнең күзләрдә ничектер менә күзләрегез тулы тәҗрибә әйе. Һәм менә бу бик менә сез анар камера алдында үзегезне бик матур тота беләсез. Менә нәкъ ул бит һәр кешегә дә бирелми. Һәрбер театр артисты кинода төшә алмый. Әмнә сезнең ул ничектер менә тәҗрибәдәндер дә, ләкин менә тумыштан да килгән ниндидер шундый сезнең сыйфатыгыз бар. Тумыштандыр дип уйламыйм мин аны. Һәрбер кеше эшли ала инде аны. Әйбәт режиссер эләксә сиңа. Әйе. Башта аңлата белсәләр, аны любой артист эшли. Дөрес иттереп аңлатып, дөрес иттереп. Шулай ук менә театрда шулай ук менә синең режиссерың дөрес сиңа юнәлеш бирсә, син аны шартлатып уйнап чыгасың. Дөрес. Рәмзия апа, менә алдыбызда 2 коробочка әйеме? Буларның икесендә дә предметлар яшерелгән инде, менә шундый кичкенә генә. Менә шуларның икесенең берсен сайлагыз да, әйеме? Менә шуны ачып, шул предметны күргәннән соң иң беренче нәрсә туа күңелегездә? Бу инде спектакль белән бәйле. Сез уйный торган спектакльләр белән бәйле. Һәм менә шул ролегез турында, шул спектакль турында бераз гына сөйләшеп алачакбыз аннары. Әйдәгез. Кайсы да ярый? Так. Карыйк әле. Әйдәгез әле. Алар икесе дә. Карыйк әле. Тешләре белән генә. Эшләрендә нәрсә бар икән? Шалтыратып карасагыз. Алар икесе дә шалтырый. Шалтырыйлар. Әйе. Шалтырыйлар. Бусы Яшләрский. Син алсың. Ярар. Бусы мондайрак инде. Мин алсың. Әйдәгез алайса ашып карагыз. Кайсы спектакль исегезгә төште? Кәҗүл шитек. Дөрес. Подсказка белән. Әйе, кәҗүл шитек. Һәм менә кәҗүл шитек, һәм анда бит әле борчак та бар. Менә сезнең искиткеч матур ролегез, миңа шундай ошый, сез анда шундай матур әби. Һәм сез бит анда Әхмәдулланың төп геройның әбисен уйныйсыз. Һәм сезнең анда шундай сүзләрегез бар. Әхмәдулла, сыерны ул якка кума, бу якка ку, иртәгә Корбан гаете, борчак белән пешерермен дип әйтәсез сез, әйеме? Менә шуңа күрә дә мин монда борчак салдым. Менә нәрсә әйтәсез килә? Сез менә шул сүзне әйткәндә, без бит инде шәкертләрне уйныйбыз. Без барыбыз да төрлебез сәхнәнең төрле ягында инде үзебезнең чыгышыбызга әзерләнеп баскан булабыз. Һәм менә сез шул сүзне әйткәндә, иртәгә борчак белән пешерермен дип авызга сулар килә. Менә ул беренче көннәрдән шулай. Һәм менә гел шуны уйлыйм мин. Мәйтәм, борчак белән пешереп ашарга кирәк әле. Менә шул сезнең сүзләрегездән соң инде мин ничә тапкыр борчак белән пешереп ашадым. Менә шул сезнең шул сүзегезгә, шул тәмле итеп әйтәсез аны. Менә шуңа күрә дә монда менә шул кәҗүл шитек спектакленнән шундый бик матур борчак булды. Бик матур, искиткеч.
Рахмат. Үзегезнең күңелегезгә бүгенге көндә иң хуш килгән ролегез нинди? Сезнең бит инде хәзер хайран гына саллы бит инде сезнең тәҗрибәгез, сәхнә тәҗрибәсе. Альбина, менә дөресен генә әйткәндә, бит һәрбер ролемне яратам. Әйе. Менә мондай булсын ул. Мин аны яратам. Һәрберсен. Шуңа күрә менә күңелеңә хуш килде дигән әйберне әйтеп булмый. Алар һәрберсе минем өчен бик кадерле. Әйе. Ул бит инде Хәтта менә нигә күмәк чыгышларда чыккан әйбер дә минем өчен кадерле. Чөнки син аның өстендә эшлисең, син бит Эшлисең. җаныңны, тәнеңне Әйе. биреп чыгарасың бит инде аны. Теге балаңны күтәреп йөрткән кебек Әйе. иттереп. Һәрбер рольне теге бала тапкан сыман итеп Әйе. табасың. Ничә ойлар син аны репетировать итәсең, ничә ойлар син аны уйлыйсың. Кайчан да менә төннәрендә җакламыйсың. Бер көн бер кызык хәл булды. Сөйләмим икән дигәндәй. Шул менә бу яңа спектакль чыгарып ятабыз бит инде. Motor City. Motor City. Әйе. Motor City, шул теге язылган бер төрле инде ул сәхнәгә чыгарганда бераз режиссер үз күзлегеннән үзгәртә, нитә инде шунда кайбер сүзләр төшеп калды инде монда. Төшеп калды, кайттым инде, карыйм, караштыргалыйм, нитәм. Нишләп нитәм бу сүз төшеп калды икән, бу сүз төшеп калды икән дип инде бер чулам инде. Тәне буе чыкламадым. Менә бер секунд чыкламадым, шарасың мин. Башта әйләнә. Башта әйләнә, уйлыйм шуларны бөтенесен дә бер чулам. Тукта мин иртәгә барып, менә бер-икесен кыстырга кирәк. Иртүк барып режиссер белән сөйләшим әле дип. Тиз генә киендем, иртәрәк барам, әйтәм репетиция хәтле сөйләшеп. Чыктым, утырдым машинага, кабыздым, китеп барам. Туктадым, нәрсәдер җитми әйтәм. Нәрсәдер җитми миңа. Туктадым, әйтеп карасам, белдем былай итеп ачылып җибәргән. Күлмәгем. Күлмәк тә кимичә, тон киеп кенә чыгып киттем эшкә. Менә актриса язмышы. Кире борылып кайтып, күлмәк киеп чыгып киттем эшкә. Менә шулай да була. Әйе, Рәмзия апа, бу инде юбилей Менә алды. бу бер көнлек генә булган хәл. Юбилей алды. Бу чыннан да Юк, бу юбилей алды түгел, бу роль. роль бу әйе. Роль өчен бер чыгу. Әйе. Менә шулай булырга язсын. Менә Әйе. шулай рольләрне уйлап, теге ишеңдә казынып, шулай итеп менә гел иҗатта булырга язсын. Бу бит зур бәхет. Соңгы караган спектакльләрегез арасында иң күңелегезгә хуш килгәне нинди? Камалда сөясеңме, сөймисеңме карадым. Шулшады. Сезнең яраткан драматург Шекспир. иң менә хыялланган уйнарга теләгән ролегез бармы? Әле ул язылмаган. Әйбәт. Иң бәхетле көнегез? Алар икәү. Ике булса да ярый. Балаларым туган көннәре. Күңелегездә йөрткән хыялыгыз? Хыял. Хыяллар күбалар бу дөньяда. Хыял ул һәрбер кешенең үзенең менә үзенең дәгенә булырга тиеш. Шуңа күрә хыялны аны сөйләп, чәчеп сөйләргә ярамый. Әйе. Сер булып калырга тиеш. Дәгенә булырга тиеш. Менә спектакль башланырга 5 минут вакыт калды. Бу вакытта Рәмзия Зирәковна нишли? Мин инде сәхнә артында көтеп торам. Әзерләнеп. Кешеләрдә иң өнәмәгән, яратмаган сыйфат? Хыянәт. Һәм тагын бер сорау. Тамашачыларыбызга теләк. Килегез, рәхәтләнеп карагыз безнең спектакльләрне. Без сезне көтеп калабыз. Без сезне яратабыз. Без сезнең өчен яшибез, сезнең өчен уйныйбыз. Килегез, рәхәтләнеп.